Ярмөхәмәтнең әлбәттә инде ничә гасырлар, ничә буыннар буена Ярмөхәмәт бабабызның вазифасы патша хөкүмәтенә хезмәт итү була. Ярмөхәмәт патша хөкүмәтенә хезмәт итеп, әлбәттә зур дәрәҗәдә яулаган кешеләрнең берсе була. Инде үзенең дә яшь булуына карамастан, Ярмөхәмәт бабабыз Байтуганда яшәгәндә чагында ук тирәктән салым җыю, налоглар җыю һәм инде шулай ук тирәктә тынычлык урнаштыру һәм башка бик күп төрле вазифаларда үтәде. Ярмөхәмәт яшь булуга карамастан, халыкның төрлесе бар бу хезмәтеннән авырсына һәм хат яза. Минем вазифамнан азат итегез һәм үземнең ата-бабаларымнан калган хөкүмәт тарафыннан бүләк ителгән җирләремә күчергән насыйп итегез. Һәм инде Ярмөхәмәт әлбәттә гозерен әлбәттә үтәнешен кабул итәләр. Шул вазифадан азат ителә һәм 1737 елда яз аенда үзенең яшәгән, ата-бабалар яшәгән җир урынына килеп урнаша. Менә шушы Ярмәк урынында Ярмөхәмәт яз көне килгән вакытында урта бер җирендә аланлык була. Поляна дибез инде. Аланлык була һәм тирәкләрендә, бөтен тирәкләрендә урман була, 8 күл була. Шушы урманнар киселә, күлләр килбилә. Аллаһның рәхмәте иште беләсез, Ганни күлләр, Низам күлләр һәм башка бик күп төрле күлләр була. Ярмөхәмәт монда килгән вакытта кыргый умарталары бик күп була. Шулай ук әлбәттә хәтта аюларга хат йөри торган була. Менә инде Аллаһ рәхмәте ауга йөри шуларында ул җанны вәгъдә бетергәндер инде. Ярмөхәмәтнең килеп урнашкан урыны Шама белән аның нигезендә хәзерге вакытта хәзинә килде. Мөбин абзый Фатхудин Мөхәммәд абзыйлардан алдыннанрак урнашкан була. Инде Ярмөхәмәтнең үзенең эшләрен алып бара торган конторасында Салахов Җәлил абый урынында. Ярмөхәмәт берничә еллар тора бездә Ярмәктә һәм инде аны син хөкүмәт кешесе дәрәҗәле кеше булган. Инде бөтенсенә христиан динен кабул итәләр. Син дә христиан динен кабул ит. Юкса җирне барып дигән укытуда килә Ярмөхәмәт. Шуннан соң Ярмөхәмәт инде бик динне сатмый, иманын сатмый, алсагыз алыгыз диде. Үзен киткән вакытта Ярмөхәмәт бабабыз бу җирләр изге бәрәкәтле туфрак. Кемнәр генә килсәләр дә кабул итегез. Әлбәттә, инде җирләрегезне кешеләргә бирә күрмәгез. Выкуп белән банкка акча түләп, халыктан акча җыялар. Банкка түләгез дә, шушы җирләрегезне кирегә үзегезгә кайтарыгыз дип васыять итеп китә. Һәм халык, бөтен халык күпме булдырга дисәң, акча җыялар, җыен белән акча җыялар да банкка выкуп бирәләр дә, шушы җирләрне кайтаралар. Никадәр күбрәк кеше саны ителә, теркәлә, шул кадәр җирләр бирәләр. Менә Ярмөхәмәт бабабызның васыяте bir kimгә читтәге җирләргә бирмәгез дигән васыяте бар безгә. Үзебез көнкәем шушында ничә еллар гына, бик аз еллар гына яшәп китә, шигырьгә барып урнаша, аннан соң шигырьдән соң инде риваят буенча Башкирияга барып, Алпауның кызына өйләнә һәм шушыннан соң әлбәттә аны Ярмәкәй авылы барлыкка килә. Инде Ярмәкәй авылыннан соң район үзәгенә хәтле Ярмәкәй район үзәге бар. Бу шушы Ярмөхәмәт әлбәттә безнең авылдашыбыз. Иншалла әлбәттә Ярмөхәмәт бабабызны һәр вакытта да без рәхмәт белән искә алабыз. Игътибардан карасагыз, бөтен яклап нидән тау, шулай үз яклап Сок елгасы һәм